Менә шундый бер яшь гаилә туйлары узган, биткән, кайтканнар, акчаларын санаганнар да инде йокларга ятканнар арып талып. Икенче көнне инде иртә белән яшь хатын иренең кайфын күтәрим дип, бит яхшы хатын ролен башкарыйм, үтим дип, иртә белән таң атмаган вакытта кухняга чыга да иртәнгә аш әзерли башлый ирене. Әле кояш та чыкмаган, ай яктысында гына караңгы иңгер-меңгер кисә тураклы үзенә нәрсәдер көйләнә икән инде. Тегенә туракка утырган вакытта ялгыш кына инде пырт итеп җибәргән. Була торган хәл бит инде, тормышта бит инде, нәрсә көлеп утырасыз теге. В общем, пырт итеп куя инде, ялгыш кына сөенә. Ай, гыйнвар ди икән. Сөенеп куйган, алга таба дәвам иткән газны кабызган, газ яктысында кернәп ясый, салатларын, ниләрен, ашлар салын, ялгыш кына тагын пырт итеп куйган инде. Ай, февраль дейкен. Сиңгән, тагын дәвам итә. Шулай китеп барамын. Март, апрель, май, июль, августка кадәр барып җитә бу. Инде шу августка кадәр килеп җиткәндә җәмәгать таң ата, бүлмәләр яктырып китә. Бу инде әзерләнгән салатларны холодильникка суыткычка куйым дип, кулларына тотып борылса, кайната утыра дигәндә. Абавәтей, кайчаннан бирле утырасыз? Гыйнвардан бирле дип әйтте.